Кайда син, минем сөюем? Сиңа юллар бар микән? Ул юллар озын микән? Ул юллар бик тар микән? Сөю бәхет юлы микән? Сөю наз юлы микән? Әллә инде сөю киек каз юлы микән? Киек казлар юлы микән? Ул сөю тулы микән? Сөю безне буйсындыра, без сөю кылы микән? Ничек аташмаска икән? Шул сөю юлларында. Ул сөюгә бара җырчы, мәхәббәт җырларында. Аның җыры кемнең генә үзәгенә сәр икән? Җырчының үзенең җаны. Ничекләр түзәр икән? Сөю табыла икән ул. Җанга кагыла икән. Сөю хисе көтмәгәндә кинәт кабына икән. Шул сөю утларында мәңге янасы микән? Җандагы төзәлмәс яра. Шуның газабы микән? Монда бар да буталган. Сөюе, газабы да булмыйдыр сөю юлының. Башы да, азагы да.